Сезне шушы салкын көз көнендә кайнар сәламли. Күкрәк киреп иркен сулыш алып, җырлар җырчы бәхет җырлары, яз кошлары өзелеп кайрагандай, яңрасын шаллы былбылы. Я ничек? Искиткеч, мин синең шагыйрь икәнеңне белмәйдем. Талант барлыгын белмидем. Тик менә конкурска килгән яшь кызларны, батыр егетләрне күргәч, аларның җырлаганнарын ишеткәч, күңелемә илһам килгән. Ярый. İlham şişmələrin şildirəb dursun. Bəlkə ул бәйгедә катнашучы җырчыларга да көч һәм дәрт өстәр. Тик шиткә тайпылмыйк. Төп вазифаларга керешергә вакыт. Татар җыры милләтебез мәдәниятенең аерылгысы. Бу җырларда татар халкының катлаулы язмышы, якын һәм ерак тарихы, аның ихлас омтылышлары. Җыр ул тормыш белән бергә атлый. Һәр җырда ул үзлексез үзгәреп, байып тора. Аның яңадан яңалары туа. Әледән әле яңа җырчылары барлыкка килә. Җырның тәрбияүчесе, шәһәрдәшләребезнең татар җыры язмышы белән кызыксынуын искә алып, КамАЗ мәдәният фонды, шәһәр хакимиятебезнең яшьләр белән эшләү идарәсе һәм Салават җыр театры Шаллы былбылы бәйгесен оештырды. Шаллы былбылы бәйгесендә 16 яшьтән алып 30 яшькә кадәрле җырчылар катнашты. Алар барлыгы 100дән артык булдылар. Шаллы былбылы Алар Шаллыдан гына түгел, Теләче һәм Мамадыш, Аксубай һәм Питрәш, Арча һәм Тәтеш, Актаныш һәм Балык бистәсе, Җиремшән һәм Апас, Баулы һәм Минзәлә, Тукай һәм Буа, Чүпрәле һәм Алабуга, Түбән Кама һәм Зәй, Ютазы һәм Уфа, Казан һәм Мәскәү төбәкләрендә яшәүче җыр осталары. Бәйгедә катнашучылар яшь аермасына карап 3 төркемгә бүленде. 16 яшьтән алып 21 яшькә кадәр 21 яшьтән алып 26 яшькә кадәр һәм 26 яшьтән алып 30 яшькә кадәр. Нурсыз булыр иде тормыш, әгәр җыр моң булмаса, йөрәк ташка әйләнәчәк, әгәр моңга тулмаса. Ә хәзер сезне жюри әгъзалары белән таныштырып китәбез. Татарстанның атказанган мәдәният эшлеклесе, жюри рәисе Әнәс Фәйрушин. Татарстан Мәдәният министрлыгы вәкиле Әлфия Корбанова. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Закиров. Композитор һәм җырчы Фирзәр Муртазин. Татарстанның халык артисты Салават Фәтхетдинов. Татарстанның халык артисткасы Зәхрә Сахабиева. Ә хәзер Шаллы былбылы бәйгесенең жюри рәисе Әнәс Батырович Фәйрушинга сүз бирелә. Рәхим итегез. Рәхим итеп каршы алыйк. Хәерле кич, хөрмәтле җыр сөючеләр. Безнең кунакларыбыз, читтән килгән кунакларыбыз. Менә безнең Шаллы шәһәрендә чынлап та җырга, моңга гашыйк кешеләр яши. Инде КамАЗ төзелә башлаганнан бирле әлдән-әле балалар арасында да, яшьләр арасында да җыр бәйгеләре уздырыла килә, аларның бер вакытта тукталганы юк. Менә шундый бәйгеләрдән Шаллы былбылы чираттагы бәйгене бу 2 көндә без уздырдык. Менә шушы залда татар җырлары, татар моңнары көне буена, 2 көн буена яңгырады. Чынлап та быелгы бәйгенең аермасы шунда, ул безнең Татарстанның барлык районнарыннан тыш Башкортстаннан килгән җырчыларыбызда катнашуы һәм хәтта Мәскәүдән килгән җыр сөючебез катнашуында да
uzdı. Şuna göre anın geografiyası bik keng buldu. Bundan soň da şulay bizning Şuallı şäherinde aşık bäйге itip şuşunday şuallı bılbılı bäйгеләре uzdurulur dip ышанасы kile. Bizning jırşılarыбызга talepler bik zor idi. Indi itip de gittiler. Her bir jırşı uzi bilen 3 jır alıp kilgen. 3 jırның birisi mecburi rәвештә Tatar halkının uzun jırı idi. Ул muzika kuralından tış başkarıldı. Kişe biz onların barısında tınladık. Tatar halk jırı ул jırşının nigizi, Tatar halk jırın şın мәгънәсендә jırlый bilegen jırşıgına ул şın jırşı dip iseplenirge hakkı var. Çünkü jırını jırlaganda Tatar halk jırın jırlaganda bütün nişkelikleri sizile, jırşının bütün ustalığı, tavuşunun maturlığı, suluşı barısı sizile. Şuna göre de bu sınav bik ciddi buldu. Mene indi bugün biz soylap algan jırçılar, alar indi üzleri konser barışında eğitilirler, kimler laureat, kimler diplomatlar. Biz şuşu %10 jırçı arasından en ustaların soylap alırga tırıştık. Yalgışmağanbızdır dip oylem, çünkü jüri ağzaları her vakitte da birdem iş ittiler, kengäşleşip iş ittiler, bireuni de öpkeletmezge, rencitmezge tırıştılar. Şulay etip, min barlık jır bäйгесендә katnaşkan jırçılarını uzganlarında soňgy yumgaklaw konsertine uzmaganlarında barısına da rahmet bildirem. Alarga şın köngülden aldağı ijadi işlerinde uňuşlar tileyim. Hem bir wagtda jırlawdan toktamaslar dip oýlaýym. Şuşu jırçılarның bugün siz ustalıklarını özüňiz beýan berersiz. Kul şabyp, rahmet sizge. Рәхмәт. Хәзер Şallı Bılbılı 96 бәйгесенең йомгаклау концертын ачып җибәрергә рөхсәт итегез. Konsertni 16 yaştan alıp 21 yaşka kadarlı finalga çıkan jırçılar açıp jibere. Sahnede Eşrepova Rizida 16 yaş Arşa rayonu Kır kızları Azat Hüseyinov kiyi. Bugün tongda gördüm kır kozları gün çıkışka taba gittiler ona jilpi jilpi oңылдашып Ural dağlar aşağı çıkarsın Yollar uzun sizin kır kozları Ural dağlar aşağı çıkarsın Qanattığız sizning tuzanlarınıza Oy dilge düşüp yuvarsız Eytir idim eğer dilini bilsem Amanetim alıp gideyim Tuğan
yuvarsız. Bugün tongda gördüm kır kozları, gün çıkışka taba gittiler. Kanat jilpi jilpi koңылдашып, Урал таулар аша чыгарсыз. Юлларыгын сезнең кыр козлары, Урал таулар аша чыгарсыз. Канаттыгыз сезнең тузанланса, ой дилгә төшеп юарсыз. Юллар узын сезнең кыр козлары, Урал таулар аша чыгарсыз. Канаттыгыз сезнең тузанланса, ой дилгә төшеп юарсыз. Канаттыгыз сезнең тузанланса, ой дилгә төшеп юарсыз. Рәхмәт. Резидә, Әшрапова. Резидә. Тагын Балачакта суга барам диеп, ташлап китә идең әнием. Күскәйләрем тәрәзләрдән алмый, көтә иде сине нәнием. Кайда икән әнкәй, кайда икән? Чишмәләрдән китмәс суларым. Юк үлмәгән әнкәй, югалмаган, суга гына киткән ни бары. Юк үлмәгән әнкәй, югалмаган, суга гына киткән ни бары. Буенда үскән чәчәкләрдән кайда ни диеп сорыймын. Ал чәчәкләр миңа җавап бирә, соңлагандыр бераз моңаеп.
suları enke kiyün ellekiler olar bile suğa deyip gitkeş мәңгілікке кетмей әнкәйләр қайда екен әнкәй қайда екен шишмелерден кетмес сулары юқ өлмәгән әнкәй юғалмаған суғағына кеткен ни бары юқ өлмәгән әнкәй юғалмаған суғағына кеткен ни бары Рахмет бик Güzel Gallamova, Şallı, Sırdaş Ansamblinden. Hazır sahnege Sirine İslamova'nı şakırabız. 18 yaş. Dal basmada. Yazgı jırın tınlap yuvanam Eğilişim şişme yoruna Kil gümüş sular bulup min ağam Diyen temni asıp basmalarga basıp Sinen jırga kuşlup su alam Yancılısı bir emin yanar Toң atқанда yıldızlarga qarab Yancılısı bir emin yanar Ay yaz günde көктен көзін алма Ябықына қалған бірлеріні Başka yıldızlardan nurlar olsa Dirlep güne kalmam günlerimin Giyen temni basıp basmalarga basıp Sinen jırga kuşlup su alam Toң atқанда yıldızlarga qarab Can jılısı bir min yanam Toң atқанда yıldızlarga qarab Can jılısı bir min yanam La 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 Endeşirmin nişe gözler jitkeş Ay kızına qarab yuvandım Eğilişim kiyene gümüşüm Altını bul yaşlık dünyanın Giyen temni asıp basmalarga basıp
Жырға қушылып суалам Таң атқанда йылдызларға қарап Жан жылысы беріп мен янам Таң атқанда йылдызларға қарап Жан жылысы беріп мен янам Can cılısı biri min yanam Can cılısı biri min yanam İkinci jır Gül bulayım miken sina Safiyan İbrahimov kiye. Yefek şeşinne tararga jil bulayım miken sina Ol bulayım miken sina Gül bulayım miken sina Nefeyimne jılıpkan yolgın bulayım mı sina Ol bulayım miken sina Gül bulayım miken sina Mağlı bılbıllardan mağlı jır bulayım miken sina Yelkeyini jılıpkan yolqın bulayım mı sina Al bulayım miken sina Gül bulayım miken sina Mağlı bılbıllardan mağlı jır bulayım miken sina Yefek şeşinne tararga jil bulayım miken sina Al bulayım miken sina Gül bulayım miken sina Mağlı bılbıllardan mağlı jır bulayım miken sina Al bulayım miken sina Gül bulayım miken sina Mağlı bılbıllardan mağlı jır bulayım miken sina Исламова Сирине. Хәзер Мөхәммәд Галиева Галия 20 яшьлек Питрәштән сезгә калдырма дигән җырын җырлый. Хайретдинов көе, Ихсанова сүзләре. Мөхәммәд Галиева Галия. Kaldırma gözlerde yalğız Kışlarga jite olmam Sağış ilinde kalırmın Hak dünya kıra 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 olmam
Aldırma süyüde yalğız Jeylerge jite olma Hıyal ilinde olurmun Ul ilden gite olmam Hıyal ilinde olurmun Üzümden gite olmam Sağış ilinde olurmun Üzümden gite olmam Sağış ilinde olurmun Ak dünya göre olmam Sağış ilinde olurmun Ak dünya göre olmam Sağış ilinde olurmun Ak dünya göre olmam Savaş ilinde olurmun Üzümden gide olmam Yalnızım gide olmam Rahmet Gülüye. Галия Мөхәммәд Галиева. Питрәч районы. İng yaş yırşılarımız özlerinin çıkışlarını tamamladı. Hazır alarını yangadan sahneye şakırık. Rahim etiniz. Рәхим итегез. Вот оттуда выходим. Макрон, подожди, сюда. Все надо передавать микрофон. Бәйге инде ул. Аның әлбәттә җиңүчеләре булырга тиеш. Конкурсның нәтиҗәләрен игълан итү өчен сүз жюри әгъзасы Фирзар Мортазинга бирелә. Rahim etiniz. Илгиз Закировка гафу итегез. Кул чабык. Илгиз Закиров. Hürmetli iптәшләр, хәзер менә шушы бәйгенең итогын әйтеп китәбез җиткәндә. Диплом белән бүләкләнә Мөхәммәд Галиева Гөлия, Питрәч районы. Бу безнең дипломант була инде. Диплом белән Әшрәпова Резида, Арча районы бүләкләнә. Диплом белән бүләкләнә Галләм ва Гүзәл Яршәле шәһәре, Чаллы шәһәре. Лауреат диплом белән бүләкләнә Ислам ва Сирина Яршәле шәһәре. Иптәшләр, әле бу кызларның сәхнәгә беренче чыгышлар дип әйтеп була. Аларның тормышлары алда, сәхнәгә менүләре алда әле. Аларга тормышларында зур уңышлар телик. Сәхнәдә үз урыннарын тапсыннар, сәламәт булсыннар, бәхетле булсыннар. Рәхмәт. Яшь җырчылар. Biz elbette bu kutlavlarga hem tileklerge koşulabız. Alda zor urlar, yana sahneler. Сезне котларга дип республикабызның иң популяр нәни дусларыбыз килде. Каршылагыз Айгөл ансамбле.
Aygül ansamblı. Aferin kızlar. Mene alar, yaşlar. Uçsin jırım, uçsin yiraklarga. Jiller seni ketip alsınlar. Havalarda ışkan sandugaçlar. Mыңнарыңа hayran kalsınlar. İlfat, jır артından özüngde aşıp kite kurma. Yok. Konsertine kim devam eder? Әйе, Әлфия ханым, әйе, алға барабыз, жырлап алабыз. Шаллы Былбылы 96 бәйгесі давам ете. Konsertning ikinchilishine kelib jetdik. Sahnada 21 yoshdan olib 26 yoshga qadarligi jırchilar. Рәхим итеп, қаршылағыз сәхнәгә Шакирова Алсу чыга. Үпкәләмә. Үпкәләмә. Үпкәләмә, әле үпкәләмә, үпкәләргә беләм хаклысын, бергә булган матур мизгелләрне, ядкәр итеп күптән саклыйсың.
Рәхмәт. Алсу Шакирова. Ә хәзер сезнең каршыгызда Кәримуллина Лилия чыгыш ясый. Идел буе каеннары Илһам Шакиров көе, Әхмәт Йирегәй сүзләрен. Кәримуллина Лилия. Гафу итегез, минем җырымның исеме Идел буе каеннары түгел, Виталий Агапов. Гишат Зайнашева шигырьне иҗат ителгән син баянчы, мин җырчы. Рәхмәт Лилия. Кәримуллина. Хәзер сезнең алдыгызда, хөрмәтле тамашачылар, Раушан Багисов. Бала күңеле. Oğlamı 50 yaş diler, bolla diler onlarga. Emmim kimi bolla kumle, oğlamı şayırlarga. Enne diyep telaşırlar,
estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir enne diyip telaşla estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir Bolla kungli yumuşak bula, şista bula iken ul. Bir gün aksız şistası insobere iken ul. Enne diyip telaşla, estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir. Enne diyip telaşla, estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir. Bolla canılı bulsun kungli, şista bulsun yüreğin. Akıllık baklık şaşıp dursun şımır kara gözlerin. Enne diyip telaşla, estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir. Enne diyip telaşla, estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir. Enne diyip telaşla, estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir. Enne diyip telaşla, estin ırağın kedip benim için kadirli etken bilen erken bir. Benim için kadirli etken bilen erken bir. Etken bilen erken bir. Etken bilen erken bir. Rahmat. Rahmet Ravşan. Ravşan. Hazır sahnede. Ravşan. Ravşan Bagisov. Hazır sahnede. Salimova İnzile. Ravşan Bagisov. Yıldız bulga jırlarmın de, jırlamay. Nerse jırlısın Ravşan? Көңілім қарасына, инсап хабибулли музыкасы, Рзил Фазлы sizlere. Kızıl mille şoşı bula, ürelemi korasına. Kızlar sollar gitme bağrım, yüreğim yarasına. Kunglim tutsa kerep yılım koyunlar orasına. Sıngı
tapır qarab qalım Gözlərin qarasına Күңелім tulsa kerep yılım Bayınar arasına Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Yaşlı көзлерін сүртіп Сеңа қаталар язам мен Несімеркем бір кенажыр Сенің ұтыларда янам Күңелім тұлса кереп елім Қайынар арасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Күңелім тұлса кереп елім Қайынар арасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Зәңгәр күкте йылдызлар көп Менің ішім бір генә Керек мен миңа башкалар Сені көтем киргенә Күңелім тулса кереп йылым Кайынар арасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Күңелім тулса кереп йылым Кайынар арасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Күңелім тұлса кереп йылым Қайынар арасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Күңелім тұлса кереп йылым Қайынар арасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Соңғы тапқыр қарап қалайын Көзлерің қарасына Көзлерің қарасына Рахмат Равшан Рахмат. Багисов. Рәхмәт. Сәхнәдә Инзилә Салимова. Әниемә рәхмәт. Фәнис Шакиров көйі. Азат Мәрдән сүзләре. Қайтамында кирәк итәм Әсинән кәй қаласың Қойларға ғына ұшса да Қыш юғалтмай баласын
Үткенлерге бурычлы да киләчәккә табыш мин. Атларга гына өйрәттең, тел бирдең югалмаска. Яши алмый икән шишмә, еракка юл алмаса. Dallardагы сандык ашнам, Жырым сиңа багышлыйм, үткәннәргә бурычлы да киләчәккә табыш мин. Юлны табам, уланы табам, үзәннәрнең ямәләсен сиңа бирми кемгә бирим, суларымның dallardagı sandык ашнам, Жырым сиңа багышлыйм, үткәннәргә бурычлы да киләчәккә табыш мин. dallardagı sandыk ашнам, жырым сиңа багышлыйм, үткәннәргә бурычлы да киләчәккә табыш мин. Үткәннәргә бурычлы да киләчәккә табыш мин. Киләчәккә табыш мин. Киләчәккә табыш мин. Әнием, рәхмәт сиңа. Инзилә Сәлимова. Сырдаш ансамбленнән. Инзилә Сәлимова. Зөфәр Хайретдинов музыкасы, Илсур Хәснетдинов сүзләре. Әйдә, биргә. Кичәләрдә гармун уйный, гармунчы ниләр уйлый. Шибәр кызлар аңа карап, елмая бейеп туймай.
şabata, şabata, şabata tuluyuk. Sincanı nige büyük, şabata, şabata, şabata tuluyuk. Sincanı nige büyük. Heyde birge, heyde birge, nige yalnız yürürge. Heyde birge, nige yalnız yürürge. Şatıp nişke billerge sığıla idenlere Kıskısışıp kuyda indi bir-birsin süygenlere Şabata, şabata, şabata tuluyuk Sincanı nige büyük Şabata, şabata, şabata tuluyuk Sincanı nige büyük Heyde birge, nige yalnız yürürge. Heyde birge, nige yalnız yürürge. Hoppa! Şakıra bişli büyüge, bizning garmon monları. Biye eyde tonga şaklı, yigitler kızları. Şabata, şabata, şabata tuluyuk, Sincanı nige büyük. Şabata, şabata, şabata tuluyuk, Sincanı nige büyük. Heyde birge, nige yalnız yürürge. Heyde birge, nige yalnız yürürge. Hoppa! Şabata, şabata, şabata tuluyuk, Sincanı nige büyük. Şabata, şabata, şabata tuluyuk, Sincanı nige büyük. Heyde birge, nige yalnız yürürge. Heyde birge, nige yalnız yürürge. Nige yalnız yürürge. Heyde gittik birge. İnzila Salimova. Rahmat İnzila, rahmat Bigzor. Nega menim ko'zlar uyshan qori? Sahnada Go'zaliya Sharafiddinova. Qarshilag'iz.
Yürəgimə singən qaynar qaynar qanda Senin kizlərinə tügilgən Nigə mənim küzləm uşanı qarı Cavab verməyinə mənim sırauğa Nigə onlar yılmayırlar Nigə seni şaqırmırlar Seni birigə Aldımdan varlık bəxtini Nigə aldım, nigə Sina bəxtini minə Qaytar kiri Şadlık belən tutur yürekne Nigə mənim küzlər uşanı qarı Cavab verməyinə mənim sırauğa Nigə onlar yılmayırlar Nigə seni şaqırmırlar Seni birigə Nigə mənim küzlər uşanı qarı Cavab verməyinə mənim sırauğa Nigə onlar yılmayırlar Nigə seni şaqırmırlar Seni birigə Рәхмәт Гүзәлия, рәхмәт. Гүзәлия Шәрәфетдинова. Менә икенче төркем җырчылары да үзләренең җырлауларын тәмамлады. Хәзер алар сәхнә артында дулкынланып жюри агзасы чыгарган нәтиҗәләрне көтеп торалар. Алайса без аларны озак тилмертмик. Юк. Әйдәгез сәхнәгә чакырыйк барысын да. Чакырыйк. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Дипломан һәм лауреатлар исемлеген игълан итәр өчен сүзне Фирзәр Мортазинга бирәбез. Рәхим итегез. Фирзәр Мортазин. Бул чабуларны ишетмибез. Яхшылап чакырыйк әле. Диплом бирә дигәчтән аптырап калмасыннар. Ул дипломат дип аталайынды безнеңчә. Шәрәфетдинова Гүзәлия Мәскәүдән килгән чыгышчыбыз. Дипломат булды һәм менә шул диплом белән бүләкләнә һәм инде спонсорлардан бүләк белән. Шулай ук дипломат булу белән котлыйбыз Шакирова Алсу, Ярчаллы шәһәре.
Диплом белән бүләкләнә Кәримуллина Лилия, Алабуга шәһәре. Диплом белән шулай бүләкләнә Багисов Раушан, Алабуга. Һәм инде барыбызның да сездә шулай дип уйлыйбыз. Лауреат исеме бирелде бу возраст буенча. Сәлимова Инзилә Ярчаллы. Рәхмәт. Салават, синең бернинди сүзең юк, әйме? Хөрмәтле дуслар, инде нәрсә әйтәсе килә. Менә бу 2 көн эчендә булган шушы 110 чыгышчылар арасында менә бу җырчылар гына монда сәхнәдә бүләкләнде дип, калган җырчылар бер аптырап калмасыннар. Чөнки ул тормыш бүгенге белән барды, бик яшьләр чыгыш ясаулар, инде тора-тора тавышлары ачылыр дип уйлыйбыз. Әле кайберсе укып чыгар. Шулай итеп, бер вакытта тиңлеккә бирелеп, бүтән җырламам да инде кайтып китәргә кирәкми. Без аларның барысына да уңышлар телибез, бәхет телибез һәм сәламәтлек телибез. Рәхмәт. Рәхмәт. Без дә шушы зур җиңүегез белән сезне котлыйбыз. Рәхмәт. Рәхмәт кызлар. Бүгенге җиңү ул әле зур сәхнәгә беренче адым гына. Алда һәр вакыт сезнең юлдашыгыз җыр булсын. Йөрәктәге кайнар хисләр яңа җырлар иҗат итә. Җырсыз яшәүмени, җырлап яшәүгә ни җитә? Менә мин күзләремне йомам да, борынгы Бухараның ефәк җепләр белән чигелгәндәй зиннәтле манараларын, күккә үрелгән нечкә нәфис сарайларын күрәм. Алар арасында кызыл шалварлы, сары тулымлы кызлар. Бухарага хәлле барасы юк, Әлфия ханым. Әнә алар. Шик мода театры бүләге белән. Рәхим итегез. La plage de l'amour.
Moda teatrı kızları. Siz matur kızlar. Матур кызлар алда чыгасылары күп әле. 26 yaştan alıp 30 yaşa kadarlı jırçılar arasında değilsinler. Әйе. Әйе шул. Әйе. Онытылганмын, гафу ит. Әлфия ханым. Хәзер сәхнәдә Гарипов Миннур. Bu. Dərsəyləndə. Jitken şaq. Din Ahmetov sözləri həm kiyi. Rəhim itigiz. Minur Garipov. Minur. Şaldır yandılar yiğitler bulun kaşı kaşığa, bulun kaşı kaşığa. Şiver yeşil gidecek bir sene uzdıra, bir sene uzdıra. Bu düşen jitken şok, kızlar tüyü gütken şok, boşluklarının köngüllerin tatlı kızlar gütken şok. Bu düşen jitken şok, kızlar tüyü gütken şok, boşluklarının köngüllerin tatlı kızlar gütken şok. Bu düşen jitken şok. Şen bizi gitsin deyip kuzu kıyaş kızdıra, kuzu kıyaş kızdıra. Şiver yeşil ginişek bir sene uzdıra, bir sene uzdıra. Bu pişen jitken şok, kızlar süyü gütken şok, boşluklarının köngülleri tatlı kızlar gütken şok. Bu pişen jitken şok, kızlar süyü gütken şok, boşluklarının köngülleri tatlı kızlar gütken şok. Siz pişen cevap bilesiniz mi? Bravo. Yiğitler bulun kaşı kaşığa, bulun kaşı kaşığa. Şiver yeşil günüşek bir sene uzdıra, bir sene uzdıra. Bu jilek pişken şok, kızlar süyü gütken şok, kışlarının kızlar jırık, kışlar soyrap durgan şok. Bu jilek pişken şok, kızlar süyü gütken şok, kışlarının kızlar jırık, kışlar soyrap durgan şok. Kışlarının kızlar jırık, kışlar soyrap durgan şok, kışlar soyrap durgan şok, kışlar soyrap durgan şok. Гарипов İlham Миннур. Гафу итегез. Хәзер сәхнәдә Кагиров İlham Көтмәсин. Yılları şulay, aypılsam bir yalgışıp, ömürlerin uzar şulay, şiçirlerde odaşıp. Kütmesin kütüme ükeleme,
Oradan jiller ötte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Gütmesin gütme öpkeleme Oradan jiller ötte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Hasretimni tarat indi Bulunlar boylasam da Dirsekini tüşlep bulmuyor İyilerip yılasam da Kütmesin kütüme öpkeleme Oradan jiller öte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Kütmesin kütüme öpkeleme Oradan jiller öte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Sedir jil ağadır su Qorlar küme yaranı Ömürge taşlamadıstan Üzülüp sigen yarını Kütmesin kütüme öpkeleme Oradan jiller öte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Kütmesin kütüme öpkeleme Oradan jiller öte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Kütmesin kütüme öpkeleme Oradan jiller öte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Kütmesin kütüme öpkeleme Oradan jiller öte Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı Süyüge susağan irim Hazır başkanıptı İlham Kagirov. Rahmet. İlham. Sinsiz yaşav meni. Sahnede Rizide Şerefiyeva. Ildar Ömerov'ның Сенсіз яшау түгіл ол деген жырын тыңдарсыз.
Yırak gitken şokta Ak yavlağın bulgap yuğaladım Yola boyuna basıp kaldım yalğız Yuğaldım min sine yuğaldım Seni minne sağındığıma dedim Sensiz yaşav tuğulur Seni minne kütasığıma dedim Sensiz ömür tuğulur Seni minne sağındığıma dedim Sensiz yaşav tuğulur Seni minne kütasığıma dedim Sensiz ömür tuğulur Var dünyana izlep şığar idem Sine eğer kütediseller Sinen için canım birer idem Yaratan sine diseller Seni minne sağındığıma dedim Sensiz yaşav tuğulur Seni minne siyasığıma dedim Sensiz ömür tuğulur Min sine ezlep dobamalı Sizem yüreğinin dipkanın Sinin gitken yoldan koydamalı Kukreğine kısıp upkanın Seni minne yuğalttın bittidin Yuğaltmam min seni yuğaltmam Seni minne siyasığıma dedim Sine ezlem sina yulallam Seni minne yuğalttın bittidin Yuğaltmam min seni yuğaltmam Seni minne siyasığıma dedim Sine ezlem sina yulallam Sine ezlem sina yulallam Sine ezlem sina yulallam Резида Шарафиева.
Рәхмәт, Резидә. Резидә. Әллә тагы җырлыйсыңмы, Резидә? Зур рәхмәт. Зур рәхмәт. Рәис Ханнановның халык сүзләренә язган җырын тәкъдим итәбез. Килә ява бер булат. Тормыш бит ул бер карасаң елмаеп көлгән кебек. Икенче яктан карасаң шәмнәре сүнгән кебек. Килә ява, ияләшкән бер булат. Очар канатларым булса, тормас идем бер минут. Килә ява, ияләшкән бер булат. Очар канатларым булса, тормас идем бер минут. Gül bulsam üser idim ele, jili bulsam iser idim. Olma bulup allarına üzülüp düşer idim. Kile yava, iyeleşken bir bulut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idim bir minut. Kile yava, iyeleşken bir bulut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idim bir minut. Ebe olmam ufta dime, uftana demesinler. Uftanırga kalgan bu dip düşmanlar gülmesinler. Kile yava, iyeleşken bir bulut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idem bir minut. Kile yava, iyeleşken bir bulut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idem bir minut. Kile yava, iyeleşken bir bulut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idem bir minut. Kile yava, iyeleşken bir bulut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idem bir minut. Uçar kanatlarım bulsa, durmaz idem bir minut. Durmaz idem bir minut. Резидә, Шаллы Сәрдәш ансамблі. Ә хәзер сезнең өчен Шәрифуллин Раиф җырлый. Николай Ченкин музыкасы, Сания Әхмәтҗанова сүзләре. Ялгыз әнкәй. Шәрифуллин Раиф. Rəncitmişdi ənkəylərini, at yazmançı qaytıb kilik, üçdən eşələr yol
yollanışı bir kuşakla halleri Sağanolardan sıza sıza Gümle kaman bizni güte Bir kopkanı bayra başı Jiller gene uzak gider Günler ötken, günler ötken Ni arada kartlık jitken Jilde ötken ömürgeyin Vazifelkey yalğız içken Sağanolardan sıda sıda Gümle kaman bizni güte Bir kopkanı bayra başı Jiller gene uzak gider Rencitmişi enkeylerini Hat yazgançı qaytıp kilik Üçten eşler yollagançı Bir kışakla halin bilik Sağınılardan sıda sıda Gümle kaman bizni güte Bir kopkanı bayra başı Jiller gene uzak gider Sağınılardan sıda sıda Gümle kaman bizni güte Bir kopkanı bayra başı Jiller gene uzak gider Bir kopkanı bayra başı Jiller gene uzak gider Jiller gene uzak gider Rahmat Rahmet. Şarifullin Raif idi. Raif Şarifullin oldu. Şunun hatli köp yaş talantlı jırçılar arasından eng deganlarni soylab olup bik qatlavlıdır indi. Şulayda jüri bu meselege bik ciddi qaradı. Jinguvchilarni jintiklab sayladı. 3-chi turkum jırçılarning barısında sahnaga chaqiriq. Rahim etiniz. Sahnaga. Jırçılar. Mene alar, alkışlar. Rahim etiniz, sizin başınızı alar. Diplomantlar ismin bilirişin biz jüriden Tataristanning xalq artistkasi Zihra Sahabiyevni chaqiriq. Rahim etiniz.
Зөһрә Сахабиева. Зөһрә Сахабиева. Тәбриклик. Диплом белән бүләкләнә ягъни диплом. Шәрикуллин Раиф. Яр шәһәре шәһәре. Диплом белән бүләкләнә Гарипов Миңнур, Ютазы районы. Диплом белән бүләкләнә Кагиров Илһам. Актаныш районы. Лауреат исемен яулады. Резидә Шәрәфиева, Яршаллы. Сердәш ансамблінен. Кадерле егетләр, кызлар. Иҗатыгыз саф һәм чиста булсын. Халкыбызга, халкыбыз алдында зур җаваплылык тоеп эшләгез. Бездән хәер фатиха, ак юллар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Мин шул хәлдә дулкынландым, Әлфия ханым. Хәтта җиңүчеләрне котлап әйтергә сүз дә таба алмыйм. Борчылма. Җыр барында сүз кирәкми. Әнә тагын бер бүләк. Шаллы җыры 93 конкурсы лауреаты Рауил Галиев һәм Шаллы җыры 94 конкурсы лауреаты Раил Абдрахманов. Казак камчысы. Рәхим итегез. Bismillah deyip başladım da dalını dayak taşladım. İlge kozak gelip kirgeçsi bir gitti başlarım. Ak boyunda sandık ağaçlar sayrıydı. Kaptarga iller yırak kaytıp bulmaydı. Ey kozak kamşısı, canğa diye aşısı. Ey kozak kamşısı, canğa diye aşısı. İrte vardım sabakka, kişte vardım sabakka. Kaydağında barsam dala, ışırımın kozakka. Abjorski komandanın paylı yaşları. Bulgar şirkevliğisi kabir taşları. Ey kozak komşusu, canğa diye aşısı. Ey kozak komşusu, canğa diye aşısı. Ak boyuna, sin boyuna düşürüp atları şirdim. Tuğan yaklar kola deyip zor kaygılar kişirdim. Kişirdik biz zor kaygılar yıllar aşar. Bizinin tükken göz yaşından yılgalar taşar.
Ey Kozak komşusu, şonga diye aşısı. Ey Kozak komşusu, şonga diye aşısı. Biz görmesek yaşlar görür hürriyetini bulganın. Yaşı balkıp nurlar balkıp harilerge tulganın. Oturup uylar uylay bata başlarım. Şişmezdi ihtiyarsız oğa yaşlarım. Ey Kozak komşusu, şonga diye aşısı. Hey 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 Kozak komşusu, hey Kozak komşusu. Hey Kozak komşusu, şonga diye aşısı. Şanlı jüri laureatları Raul Rail Галиев Галиев. hem Rail Abdurrahmanov. Rahmat ikide. Sırdaş ansamblynden Nihayet bizning beygi eng yuqori nuqtasına kelib жетті. jüri ahillari bik uzoq kengashgandan so'ng maxsus jinguvchilar belgiladi. Bir neçə minuttan biz alarның isimlərini bilirbiz. Başta belki alarını jırlatırбыз. Jırlatabız. Rahim etip qarşı alığız. Көңіліңе ауыр алма. Сахнада Фируза Гайнетдинова.
Firuze Gaynetdinova. Rahmet. Hazır bizde Ufadan kelgan jigit Valiyev İlham. Tatar xalq kiyi Teftilev. İlham Valiyev. Bek zo'r rahmat. İsmi jismine to'g'ri keladi bu yigitning. Sizning için tag'in bir jir. İdil bo'yi qoyinlari. İlham Shakirov muzikasi, Ahmet Yerikay so'zlari. İlham Valiyev.
karasana karat doymayım İdil boyu kayınlarına Olar jitekleşip yalan ayak Çığa düşlü idil yarına Min yaratan sizni kardeşlerini Hürmet etken kibik yaratan Şuna göre sizge bağışlangan Yürek jırlarını yangratan Oyunlarının yılda timrelir Rahat bireminin köngülge Bilmem köpme doğru kilir iken Tuğan ilim oylap yürürgen Bağanalı yoldan tüdalmışa Mıngsulanıp tıra imenler Mısır imenlerini irkelerge Nezik güllü jiller kilgenler Min quyoshqa toba tongga toba Tong yo'lina toba yo'lalam Gullar orasina o'lanlarga Uzanlarga kirib yo'qolam Agar sizdan ayirib yiroqlarga Olib keta qolsa yo'llarim Voyim shovlovunda eshitirmen Tuğan illim o'lmas jırlarim Ko'pni qarasan da qarab to'ymayim Idil bo'yi qoyinlarina Olar jitaklashib yalan oyoq Shiga tusli idil yorina Min yaratan sizni qardoshlarni Hurmat etgan kibik yaratam Shunga ko'ra sizga bag'ishlangan Yurak jurlarimni yangratam Min yaratam sizni qardoshlarni Hurmat etgan kibik yaratam Shunga ko'ra sizga bag'ishlangan Yurak jurlarimni yangratam Yurak jurlarimni yangratam Yurak jurlarimni yangratam İlham Valiyev. Bek zo'r rahmat. Rahmat. Rahmat İlham. Hozir sahnaga İlham Valiyev. Rahmat, rahmat. Rahmat İlham va. Men sening yorti joning. Rinat G'ubaydullin kiyi Zilayxa Minhajeva so'zlari. Sahnada Rezida Sharafiyeva.
deyip yalanım taşlama bu dennim Berge yaşagan ömrüm dağıt bulda ukenemim Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Duydurgandır tanış bakıp gitmedi Efendaşlıyım bir kaytarstan yüreğimden yolsuzunda min yaşayım Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Nişli sen yaratma min sine yardı canım Sen bulsundan başka minani direk dağı Oynarsın, yanarsın, biraz şiddet yürüp ararsın Canına var benim yanda, dönüşürün tabarsın Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Nişli sen yaratma min sine yardı canım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Git isen bulsundan başka minani girek dağım Zor rahmet. Rahmet Rizide'ge. Соңгы нәтиҗәләрне әйтү өчен, игълан итү өчен сәхнәгә Салават Фатхетдиновны һәм бәйгенең спонсорларын чакырабыз. Рәхим итегез. Кул чабулар яңгырап тора. Менә күтәргә хәле буны пердәсен маршан кыра, менә ремонтта балармын мин тизгенә. Менә булай эшләнә, бурсан күтәрелә, төштән төшә. Аңлашылды, Салават абый, аңлашылды. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт дигәннән, минем әле утырдык киңәшеп, жюри әгъзалары белән дә бу инде әйтик, бүгенге бәйгегә булган бер читкә тайпылып бер генә киңәш. Җырчылар конкурсы бездә күп үтә, Башкортстанда да, Татарстанда. Менә инде сезгә карап торып, алып баручыларга безнең шундый фикер туды. Алып баручылар конкурсы оештырсак, утренний почтаны алып бара бит әле теге Лолита белән ни. Кем Саша? Син охшагансың Лолитага. Ну бераз сине ашатып ремонтта булганда менә дигән Саша чыгарганбыз. Шуңа күрә бу киңәш ярый хәзер эшкә тотынырбыз. Эшкә Салават абый, эшкә. Нинди абый дип булыйм сиңа, Салават абый. Һәр бер конкурста җиңүчеләрдән кала махсус призлар. Инде бу әйтик,
шатландыру, яисә тигезләү чарасы дип әйтергә була. Махсус призлар, әлбәттә, ул инде конкурстан тыш махсуслар, махсус призлар ул әйтик спонсорлар, эшмәкәрләр хисабына эшләнә торган әйбер, һәм дә ки күңел, кемнең күңеле ничек тели, кемне якын күрә, монда инде һәр спонсор үзенә сөйләп алды үзенең, әйтик, бүләкләсе кешесен. Мин хәзер инде атап китәргә тырышам сезгә махсус призларны. Конкурсның икенче турында уңышлы чыгыш ясаган өчен безнең 3 приз бар. Чөнки инде конкурсның әйтик финал өлешенә килеп керү ул җиңел әйбер түгел. Ләкин бөтен кешегә җиңү һәм җиңү дигән әйбер бирелми. Менә әйтик инде билгеләп үтәсе килә, финалга үткән инде 3 кеше. Түбән Кама шәһәреннән Гафиятов Рафис. Рәхим итегез. Сәхнәгә. Рафис Гафиятов. Гафиятов. Алар алда залда утыра. Шулай шакырам Гарифҗанова Зөлфия, Арша һәм Гатиятова Сиринә Теләче районы. Сиринә булды бу. Гарифҗанова Зөлфия, Арша районы. Мисин күрмәде. Бәйгедә үз җырын уңышлы башкарган өчен монда әйтик инде автор башкаручы, 2 автор башкаручы бар. Берсе Сабирова Гүзәлия, Түбән Кама. Шулай Гайне Мөхәммәтова Иркә, шулай ук Түбән Кама шәһәреннән. Булар инде үз җырларын башкарган автор җырчылар. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләрем, хөрмәтле бүгенге бәйгедә җиңеп чыгучы артистларыбыз. Рөхсәт итегез сезне барыгызны да менә бүгенге бәйгедә җиңеп чыгуыбыз белән, чын күңелебездән бер туган кешаплар һәм аларның егетләре исеменнән котлыйбыз. Алга таба да иҗат тормышыбызда зурдан-зур уңышлар һәм ныклы сәламәтлек теләп калабыз. Һәм үзебезнең бүләкләребезне тапшырабыз. Рәхмәт. Бу бәйгедә күргәнегезчә татар халык җырларына зур игътибар булды. Булырга тиеш иде, ничектер инде аны безнең яшьләшләребез урабрак үттеләр. Шулай да классик композиторлар әсәрләренә игътибар иткән кешеләрдән без инде бер җырчы кызны исәпкә алдык. Бу конкурста инде ул классик композитор әсәрләрен әйтик. Бу Салих Сайдяшев әсәрләре, Музафаров әсәрләрен башкарган җырчыларны әйтәм. Шуларның берсе Шаяхметова Талия, Алабуга шәһәре. Булар бар да залда. Шаяхметова Талия, Алабуга. Төшереп атма. Спонсорларның исемен әйтеп китик. Бу КамАЗ акционерлык җәмгыяте, Прометей сәүдә оешмасы һәм Апшерон фирмасы булалар. Хәзер Апшерон фирмасы сезгә махсус котлау Сәламли. алып килде. Апшерон. Вообще не слышу ничего.
yaramaz sevgilimi. Könlüme del verir her bir canan sevgilimi. Göz gözünden nedir? Göz gözünden nedir Allah'ı severdim. Canı bir sevgilime mene. Sevgilimi ehde bir can düştü senle düşerim. Eşittiğimizde gelirsen erim. Demek yalanıymış bu muhabbetin. Demek sevişirdik bir nahak yere. Küley hayanla esti, kemer belimi kesti. Beni yatıp gitmişsen demek sevgime besti. Ha gözün gözüne bakar, beni yandırıp yakar. Bu kaş bu göz sende var, her bakışın can alar. Gözün gözüne bakar, beni yandırıp yakar. Bu kaş bu göz sende var, her bakışın can alar. Oy can alar, oy can alar. Beni yatıp gittin özü bilersen. Gedib ev yarına değil gülersen. Değildi yar mənem, bəxadar mənem. Mən qanada çarım yarın səsinlə. Külək hayanla əsti, kəmər belimi kəsti. Məni yatıp getmişsən, demək sevgimlə bəsti. Ha gözün gözüne bakar, beni yandırıp yakar. Bu bəsti gəlsən də var, her bakışın can alar. Gözün gözüne bakar, beni yandırıp yakar. Bu baş bu gelsen de var, her bakışın can alar. O can alar, o can alar. Спасибо большое. Rahmat. Rahmat. Apşarın firması orunbasarlarına. Шулай ук һәр бер конкурста, татар җырлар конкурсында бик матур бер гадәти хәлгә әйләнеп китте. Махсус приз булдырылды. Бу Нефтекама шәһәрендә дә бу әйбер кабатлана үзебезнең халыкара конкурс, татар җыр конкурсында Казанда кабатлана һәм менә матур юнәлеш, матур дәвам. Шушы нидә? Бу конкурста, Чаллы конкурсында татар җырын Татарстаннан читтә яшәүчеләр арасында актив пропагандалаган өчен Салават җыр театры Мәскәү каласына килгән җырчыбыз Шәрәфетдинова Гүзәлияне бүләкли. Tamam bırakın. Sponsорларны тапшыра. Кадерле туганнар, залда татарча сөйләшә торган кешеләр генә түгел, урыслар да бар. Шуңар күрә берничә сүз урысча әйтим әле. Дорогие друзья, этот конкурс, который стал традиционным на Челнинской земле, знаменателен не только тем, что он открывает новые имена в новое время, но и прежде всего тем, что татарская песня становится интересной и русскоязычному населению. Вы посмотрите, в этом зале сегодня присутствуют не только говорящие на татарском языке, но и русские. И татарская песня становится ясной и понятной всем остальным, которые говорят и на других языках. Вот в этом одно из очень важных достоинств этого конкурса. А сейчас мне позвольте вручить самый главный приз от имени Фонда культуры КамАЗа самому выдающемуся певцу этого конкурса.
Хәзер спонсор үзенең бүләген тапшырачак. Шаллы композитор җырларын иң яхшы башкарган өчен Гайнетдинова Фирүзә Яр Шаллы. Тагын бер приз, әйтик соңгы махсус приз, тамашачы мәхәббәтен яулаган өчен бүләкләнә Яр Шаллыдан Шәрәфиева Резидә. Bütün jüri әһелләре өчен дә, шулай ук тамашачылар өчен дә һәм конкурста катнашучы җырчылар өчен дә иң көтелгән һәм иң кызыксындырган мөһим әйтик вакыты килеп җитте Гран-при. Ул кайсы бер конкурсларда була, кайсы бер конкурста булмый. Шуңа күрә бу юлы бу конкурста бәхәс булганы юк. Мин инде яшь булсам да 2-3 тапкыр конкурста булырга туры килде. Зөһрә апалар белән, призерлар белән бергә. Бу җигет инде без белгәнә генә 3-нче тапкыр Гран-при ала. Аның ким икәнен инде барыгы төшенгәнсездер. Бу әйтик лаеклы бүләк. Ләкин шунысы гына бар, безнең Татарстанда бүтән милләттә урын таба ала. Бу җигетнең бәлки Татарстанда бүген яшәмәү, бәлки әйтик аянычлы хәлдер. Ләкин biz инде бу мәсьәләне күздә тотып, шушы араларда эш алып барырга тиешбез. Инде бу гомумән Татарстан егете булырга тиеш. Барыгыз алагасыздыр инде. Гран-при дипломы белән бүләкләнә Илһам Вәлиев, Уфа. Рәхмәт спонсорларга, рәхмәт Салават, рәхмәт Илһам. Хәзер Шаллы булбулы 96 бәйгесендә катнашкан барлык җырчыларны сәхнәгә чакырабыз. Бу дөньяда берни дә мәңгелек түгел. Менә бүгенге бәйгедә, бүгенге концертта ахырына якынлашты. Әмма Шаллы булбулы 96 бәйгесен оештырган, аны үткәрүдә бик күп көч куйган кешеләрнең исемнәрен әйтми китеп булмый. Салават театры директоры Салават Фәтхетдинов, КамАЗ Мәдәният фонды директоры Илшат Гараев, шәһәр хакимияте вице-мэры Йосып Якубов. Йомгаклау сүзен әлбәттә аларга бирәбез. Рәхим итегез. Монда минемчә тагын бер кешене оныттылар чакырырга. Бик күп көч биргән бу конкурсны уздырыр өчен яшьләр белән эшләү идарәсе башкасы хакимиятының Билсур Камильянов. Аны да чакырайык монда, дуслар. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле шәһәрдәшләр һәм бәйрәмебез кунаклары. Шаллы булбулы 96 җир бәйгесенең йомгаклау тантанасы уңае белән Яр Шаллы шәһәре хакимияте исеменнән сезне чын күңелдән котлыйм. Быелгы җир конкурсында республикабызның төрле шәһәр һәм районнарыннан, шулай ук күрше республикалардан
100-ден артык яшь башкаручы катнашты. Аларны сәламләргә Казаннан республикабызның яшьләр белән эшләү министры Марат Бариев килде. Монда ул, дуслар. Уфадан гран-при алган егетне китергән Башкортстанның яшьләр белән эшләү министры Ринат Фархетдинов килделәр. Яшьләргә күрсәткән игътибарлары һәм ихтирамнары өчен аларга зур рәхмәтебезне белдерик. Чаллы шәһәрендә җыр бәйгесе үткәрү очраклы хәл түгел. Сез беләсез, безнең танылган композиторларыбыз, җырчыларыбыз, музыкантларыбыз күп. Яшь башкаручылар арасында яңа талантлар белән таныша барабыз. Милли көйләргә яшьләребезнең игътибары арта. Театр һәм концерт залларында яшь тамашачы утыру бик куанычлы хәл ул. Бүгенге бәйге моны тагын бер кат күрсәтте. Хәзерге катлаулы шартларда татар җыры үз башкаручысын һәм тыңлаучысын табып, аларны бер-берсеннән аермыйча бергә яшәтә икән, татар сәнгатенең киләчәге зур дип горурланып әйтә алабыз. Татар җырын яратучы хөрмәтле яшьләр, мин сезне тагын бер кат зур сәхнәгә аяк басуыгыз белән кайнар котлыйм. Сезгә киләчәктә иҗат уңышлар телим. Ә сезгә, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт монда килгән өчен. Тормыш дигәнем бер ноктада тормый. Менә безнең конкурсыбыз, быелгы конкурсыбыз үзенең сайравын дәвам итә. Сау бул, Чаллы булбулым 96. Хуш бул, хуш килсен Чаллы булбулы 97. Хуш килсен. Ишат Гараев. Sandığaçlar dağışır, Doğan aldığından şut giren sandığaçlar dağışır.
Tatlı jırşıları nindi saklandırgıç hem dulkınlandırgıç his kaldırdı. Şallı bulbulu 96 yaş yüreklerini ruhlandırsın. Hem Tatar dünyasında yanadan yana yıldızlar kabızsın. Kuşығыз! Kuşığız, sağ bulunuz hürmetli tamaşaçılar.